Тукталмады, cuma тукталмады, ayet тукталмады. Чыгалар иде качан коммуннар каршы. Тыңламадылар безне халык. Укыдылар аятны. Аларга бакмадылар. Аннан инде минем әти инде имам булды. Имам булды. Вот. Әти үлгәннән соң инде башка кеше булды. Алар коммуннар иде. Коммун имамнар, имамнар иде. Качан председатель әйтә иде үзләренә аеп төнле. Бүген аят ясамагыз. Иртәгә ясарсыз. Аллаһ Тәгалә каршында 4 көн Аллаһ Тәгалә якын сүгән көне. Җома көн, ике аят көн, Арафа көн, качан Ибраһим алейһиссәлам таныдымы, бу Аллаһ Тәгалә дип. Арафа көн шат була. Арафа көн шат була. Алар инде тыңлыйлар инде председательне, министр булды. Вот. Әле инде мин имам булгач, әле инде миңа да шалай инде иртәгә әтерсез. Ә мин әйттем инде, туктатам, дигән дуңгыздан ничек кушар, шалай булыр. Аят төнне түгел бе? Аллаһ Тәгалә сүгән төнен. Боларны тыңла. Яннан килгәннәр юк. Килгәннәр юк. Хәзрәт, моны үзегез турында сөйләп бирсәгез иде. Исемегезне, тулы исемегезне, шәҗәрәне әгәр дә белсәгез. Кайда тугансыз, кайда укыгансыз, нишләгәнсез шуларны? Мин үзем, конечно, не грамотный. Ике класс бетердем. Икенчене урыс школында. Все равно язарга өйрәндем. Урысча. Үзегез өйрәндегез? Урыс хәрефләрен дә укыйм. Үзегез өйрәндегез? Мәктәптә укыдык инде. Без инде отсюнинлар идек. Безнең тиңнәрне җибәрәләр, укымаганнарны инде бергә җибәрәләр дә инде. Инде өйрәттеләр инде безне инде шулай каршына укырга өйрәттеләр инде. Шалай. Шалай. Сез кая тудыгыз? Ә? Кая тудыгыз? Мин тудым Азуркада. Авылда тудым. Авылда тудым, Шандау өстендә. Шандау өстендә. Вот. Вот. Кету киттек без. Болар евреи, это еврейский пропагандист. Муллаларның безнең инде коммуннар сикерә, сикерде инде ул вакытта. Сикерде. Әтинең ызбабыз булган безнеке ике якташлы. Саттырганнар, налог кирәк, налог кирәк. Вот. Салих абзыйны имам иде безнең инде, дәдәбез була иде, була, имам булган. Аны без басын инде сельсовет калганнар. Коммуннарга кирәк инде. Сельсовет алганнар. Аннан тора-тора инде әти мулла булды, әти мулла булды. Вот. Аннан әти үлгәч инде шагында коммуннар иде мулла, мулла. Вот. Әле инде ни, мин мулла булгач инде шалай куркмадым кемнән дә. Вот. Хәзер дә председатель җитте. Әйтәм, син кастрация үзеңә яхшы түгел. Китәр безнең урабыз бозылышыр. Синең монда ике тиенлек тәшен юктыр, синеке монда мәчеттә. Председатель килә инде, кем сүнчен мәчеттә. Ну, ваххабистлар да монда. Ваххабистлар да монда. Вот. Вот. Әле инде ни, Гатакай без укыйбыз инде. Вот. Иртә намазны укыйбыз. Йолдызлар яктысы югалгач яхшы. Коръәндә язылган ул. Коръәндә язылган. Үзең турында син. Ә? Үзең турында. Вот. Вот. Инде без укыйбыз инде. Ни, әле председатель килде дә инде. Алар инде таң ярыла укыйлар. Мәсәлән, дөресме? Дөрескә дөрес әйтәм. Ну, Йолдызлар яктысы югалгач, иртә намазының вакыты. Вакыты. Асыл вакыт. Асыл вакыты шал. Асыл вакыты шал. Иртә намазының вакыты, йолдызларның яктысы югалгач. Вә идбәрән нөҗүм, ягъни йолдызларның яктысы югалгач. Югалгач, иртә намазының вакыты шал. Яхшы. Яхшы. Бер бәйнәмә укыла инде, ятма инде эшлә, эшләргә кит. Эшләргә. Безнең инде Салих абзый кашын аттылар. Аттылар. Улар да иртә намазга кадәр сукалап килә булган. Корбан. Салих ул сезнең әтиегез? Юк. Әтиебез бабабыз. Бабагыз. Ә ул кайда укыган? Ул Азыркада укыган. Әти Касимда укыган. Анда мөдәррис булган Касимда. Касим шәһәрендә. Касим шәһәрендә. Әти барабанда укыган 7 ел. Вот. 5 ел укыган да, әти инде китәсе, китәсе теләгән инде. Мөдәррис әйткән, китмә. Син әлдә пешмәгән ит, памятка чыктырсын. Так 2 ел калды. Вот. 7 ел укыган. Минем әти Касимда, мөдәрристә укыган. Вот. Мин инде әтидән өйрәндем. Өйрәндем. Тәҗвидне беләм, тәҗвидтән укыйм. Менә совет вакытында динне укыту бар идеме? Я өйдә генә өйрәнеп була идеме? Бу без аларга карамадык, укыдык үзе, безгә әти укытты. Өйдә. Яшерен дин. Харифның күрсәтте дә инде. Яшеренеп өйдә укыткан әт бабака. Ну да, яшеренеп. Аны син беләсең, болар белми. Да. Кирәк сөйләргә. Türkçe'de elden münafık var idi. Münafık var idi. Ул Meyla Lafstein'ı harfler күрсәткән, подтупка печатьтасына язып. Аны күргән дә җитте дигән мөнәфик. Болар укыта. Инде председатель инде әйткән, инде анда кеше. Салих Али артынан киттем дигән, мәтен нигә күтәреп укытмады. Вот. Җитте дигән инде, аны якын дигән. Җитте дигән. Вот. Мөнәфиклар әйткәнләр. İlk әтидән укыттым, мин укып калдым. Тәҗвид белән укыйм. Ул өйрәнү сездә генә, сезнең өегездә генә булдымы? Я менә башка балалар да сезгә килеп өйрәнәләр идеме? Юк, башка балалар укыды. Юк. Әле инде ни мәктәптә укыдылар. Ну, хатын кызлар укыды, хатын кызлар укыды. Мин тәҗвидне өйрәттем, алар инде гариплардан кармаганнар. Әткәй, син оныткансың? Юк, Юк, юк. онытмадым. Бабакай бит мәрхүмне өйрәткән үдә, төн уртасында качырынып, пистактасына язып, Ну, шабыр санып. Бишле лампочка әйтмәдең, аны аңгыртмадым. Бишле лампасы булган, унны булмаган. И кызларны беркен, малайларны беркен төн уртасында җыелып укыта булган. Дәрес ала булганнар. Ну, аны мин белмим, аны аны мин белмим. Аны мин белмим. Вот. Ләйлә Арслан укыды. Күрсәттеләр, күрсәткән гарипләрне. Ләйлә Арслан безнең старший тәтәбез була иде. Була иде. Вот. Берәр тәҗвид укый, примерно. Тәҗвид белән обязательно тәҗвид белән кирәк. Аннары хата укып, ихтимал, азапка төшәргә якындыр булыр. Берәр тәҗвид белән укыса, yani akıllı, yani en azında bir harfine 10 derece. 10 derece. 10 derece. Kendine kimlesinler. Bizimce түгел укулары. Вот. İlahi Karaşı'nın Kıraşir, Kırayiş. Миллион geldi giderme dakay. Турсиядан. Әткәй, историяны синнән сорыйбыз. Историяны сөйлейм. Әле инде İlahi Kırayiş sen de toplu. Ne yaptın da toplusun? Там Крайш түгел, Крайшин. Монда тәмбәсендә вот хөтүн бар. Крайшин. Harfli niye derler? Vav ya sekin bulsa, makabeli meksur bulsa, yani vavman ya sekinli bulsa, anda harf isli bulsa, ana derler. Берәлүге сузыла. Вот, или Крайшин, Крайш деген тукламанда. Крайшин, или фихемери хилята шитәгә чала Крайшта туклама. Бу Монда туктап түгел. Кала әтминчә кала. Революция выходные была. Крайшин. Вот. Иреде әткәй, революциягә кадәр мәдрәсә булганмы? Безнең авылыбызда, Белозерьеда. Әти укыткан. Дисең белмим мин. Юк, әлбә төптән әлбә телдән әти укыткан Азуркада. Азуркада. Ну инде коммуннар инде инде. Юк, коммуннарга кадәр, революциягә кадәр булганмы мәдрәсә? Безнең авылыбызда, Белозерьеда. 17 елга. Әти укыткан, әти укыткан. Укыткан булган була. Кайсы елны укыткан әтиең? Аллаһ әтәм кайсы елны укыткан. Мин анда яр булган анда. Хәзрәт, менә сез әйтәсез, Азюркада тугансыз, име? Ә монда ничек килеп җиттегез? Ул башка авыл бит. Юк, Белозерье шул. А Белозерье, Белозерьеның татарча исеме Азюрка дип әйтелә. Да, Азюрка, да, Азюрка. Менә миңа кызык, ничек итеп совет вакытында менә сездә ниндирәк тормыш булган? Нәрсә белән шөгыльләнәләр иде? Динне ничек тоталар иде? Мусульманнар күпме иде, аз идеме? Ничек аралашканнар? Бәлки башка район мусульманнары белән бәлки аралашу булган микән? Менә шуларны сөйләп бирсәгез иде.